Яңа китап, яңа ачыш. Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевның 2 яңа китабы тәкъдим ителде. Алар белән Ләлә Зайнуллина да танышып кайтты. Туган тел сихәте бу гаҗәеп сер. Әлеге өйрәнелмәгән мөгъҗиза. Марсель Галиев төрле жанрда иҗат итә. Аның су буеннан әнкәй кайтып килә шигыре халык күңеленә сәйлән булып үрелгән. Ул халкыбызның язмышы, тарихы, мәдәнияте, хәтта мәзәге турында фәлсәфи фикер йөртүче әдип. Яңа гына табадан төшкән җыентыкка язучының тәрҗемә әсәрләре туплап бирелгән. Марсель абыйның тәрҗемәләре алар аның үзенең беренчедән ул тәрҗемә итәр өчен материалны үзенең шәхси күзлегеннән чыгып һәм халыкка файдалы булырлык, халыкны үстерерлек, аның гыйлемен арттырырлык, фикерен киңәйтерлек, офыгын киңәйтерлек материалларны сайлый. Үзенең матур, без белгән, без яраткан, без бәяләгән матур әдәби Марсель Галиев теле белән тәрҗемә итә. Чытырманлыкта китабында Максим Горький һәм Александр Фуксның рус язучылары турындагы истәлекләре яктыртылган. Шулай ук дөнья әдәбиятының алтын фондына кергән язмалар. Литературный портрет деген цикл эшләгән ул үз гомерендә Горький. Миңа аның бик зур йогынтысы булды. Кешеләр турында язганда мин аны үрнәк алдым дип саныйм үземне. Ни өчен монда төрле милләт кешеләренең әсәрләре кергән. Аларны бер нәрсә берләштерә, һәрберсендә татар исеме бар. Чытырманлыкта хикәя новелласы татарларны үз иткән Алман галиме Карл Фуксның халкыбызның көн күреше, яшәү рәвеше, гырыф-гадәтләре турындагы хезмәте урын алган. Чингис хан турындагы язмалары, испанлы сәяхәтнамәсе дә бар. Рус теле белән татар телен көрәштереп бара кирәк. Нигә тәрҗемә иткәндә. Сүзләр гаскәре чыгарасың, мин булардан ким түгел дигән әйбер, моннан өстенрәк дигән әйбер ничек сурәтләп була. Марсель Галиев үзе булай әкрен хәрәкәтле кеше кебек күренә, күреш күзгәме. Ләкин аның иҗат итү тизлеге, хутышкыш, аны беркем куып тота алмый. Китаплар саны буенча да һәм уйлап кара, шушы яшенә ул җитеп, ул инде хәзер 3 тапкыр сайлан мәсьәләләр бастырылган кеше. Моңа никадәр хезмәт кирәк иде. Никадәр әзрәк әрсезлектә кирәк һәм иҗат әлбәттә кирәк. Теге элек чыккан китапларны тавышлап иткән тузып, ул яңартып тора укучы. Чөнки аның менә язган һәрбер әсәре әйбәт. Ул менә буының һәрбер буынга яңа әйбер булып килә. Бу бик бәхетле язучы. Сүзләрдән Сәйләннәр китабына төрле елларда иҗат ителгән гыйбрәтле сүз, әйтемнәр, мәкалләр тупланган. Сәйләннәрне алып килдем, берничәсе белән генә таныштырам. Монда бүген китаплар калмас, алып бетерсез барыгыз да, чөнки бу бүләккә дә бик яхшы һәм гомумән яза торган иҗат кешесенә моннан фикер сүзеп алырга бик яхшы китап бу. Тыңлыйк әле берничәсен. Карының аш булса, башыңа фикер тулыша. Карының тук булса, башың мендәргә ауыша. Яңа басма Татарстан китап нәшриятендә басылган. Ул китапханәләргә таратыла. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.